сезгә ничек булыша алам? Татар телендә 6 килеш бар. Баш килеш кем, нәрсә? Ияк килеше. Сез тагын ялгыштыгыз. Иялек килеше. Ничек истә калдырырга моны? Күрәм, сез арагансыз. Бераз ял итеп алырга киңәш итәм. Бик итәр идем дә, кагыйдәне ятламасам, укытучы икеле шәпәчәк. Ә миңа 5ле генә кирәк. Әти һәр 5ле өчен 30 сум бирәм диде. 5ле үзенчәлекле товар. Көн сайын 5 дәрестән дә 5ле алсам, 6 көн эчендә 900 сум эшләргә була. Җитә. Зөһрә контролешны күчерткән өчен 200 сум гына ала. Акча булмаса, ул контролешны эшләп чыгарлык түгел бит. Бартер. Нәрсә бартыр? Бартер бер үк бәядәге товарлар белән алышу. Акча барлыкка килгәнче, кешеләр шушы ысулдан файдаланган. Нәрсә? Синең борынгы заманда акча булмаган диясең киләме? Нәкъ шулай. Кит инде. Акчасыз яшәп була димени? Сөйлә әле, ничек яшәгәннәрсең ул борынгы кешеләр? Эзлим. Карагыз. Борынгы заманнарда кешеләр акчаны бөтенләй белмәгән. Алар бер әйберне икенче әйбергә, азык-төлеккә алыштырган. Аннары азык-төлек урынына билгеле бер предметлар бирә башлаганнар. Мәсәлән, кирәкле нәрсәне матур ташлар, йорт хайванына алыштырырга мөмкин булган. Тәнке акча бастыру безнең эрага кадәр 685 елда Грециядә барлыкка килгән. Алтын, көмеш һәм бронза акчалар булган. Ә кагаз акча Кытайда уйлап табылган. Менә сиңәме? Башлый инде шул Кытайлар, а? Бер барып кайтырга иде Кытайга. Әнә фәнсияр башлы булгач, аны үзләре чакыртып алдылар. Миннән киңәш. Акчагызны юаньга алыштырырга онытмагыз. Мосы нинди юан инде тагын? Ха, сез мине көлдердегез. Кытайның милли валютасы юань, ә Россиядә рубль, ягъни сум. Аңладым. Америкада доллар, Төркиядә лира, Бөекбританияда фунт. Ансы мин дә беләм. Дөньяда ничә төрле акча бар соң? Таптым. Хәзерге вакытта дөньяда 159 валюта исәпләнә. Күрсәт әле. 1 секунд. Эзлим. Доллар, юань, гена, тенге, гривна, реал, рубль. Безнең өйдә шундый казакча юк та, кибеткә карта белән генә йөрибез. Әни әйтә, кайгыз акчада микроблар унитаздагыдан да күбрәк. Дөрес микән шул? Интернет моны дөрес ди. Ул кадәр микроб каян җыеласың инде? Sabantuy.ru сайты язуынча, бер банкнота, ягъни кагаз акча 3 ел чамасы яши. Шушы вакыт эчендә ул якынча 50 мең кешенең кулыннан уза. О, фәнсияр дус. Кытайга сәлам. Сәлам, Шаули. Мин сиңа бүләкләреңә пул алып кайтмакчы идем. Булмады әле. Монда кибетләр безнең акчаны кабул итмәй икән. Акыллы башың белән шуны да белмәдеңме? Һәр илнең үз акчасы, каниш. Бүгенгә кадәр мин дә белми идем инде. Нәрсә? Соңгы сүзләреңне ишетмәдем. Бүләксез кайтсаң да үпкәләмим дим. Тизрәк кайт кына. Сөйләшергә дә кеше юк.
Алиса белән тыхылдап торам. Мин сезгә ничек булыша алам? Ярар, пока. Ярар, пока. Кагыйдәне ятлап бетерергә кирәк, Алиса. Экранга чыгар әле. Озак ял итем бугай. Хәзер эзлим. Таптым. Татар телендә 6 килеш бар. Баш килеш кем, нәрсә? Иялек килеше кемнең, нәрсәнең? Мин сезгә ничек булыша алам?